Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алгадыба кайбер темалар турында кыскача. 3 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. 3 баланы бәрдереп үтергән хатын-кызга хөкем карары чыгарылды. Барысы да җиңү өчен яршалы волонтерлары һәм эшмәкәрләре хәрбиләргә чираттагы шифлы һәм гуманитар ярдәм җыйдылар. 3 гомер өчен 3 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Бүген Минзәлә районы суды юл транспорт һәлакәтендә яршалыдан 3 яшүсмернең һәлак булуы турындагы резонанслы эш буенча хөкем карары чыгарды. Исегезгә төшерәм, бу елның апрелендә коточкыч фаҗига булды. Тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Бу көнне фаҗига булыр дип беркем дә сизмәгән, ләкин берничә гаилә өчен бу кич мәңгегә истә калачак. Коточкыч авария бу елның апрель аенда Минзәлә районының югары һәм тау асты Тәкремен авыллары арасында була. 2 авыл арасын 3 километр аерып тора, әмма бу юл бер авылдан икенчесенә барган 9, 10 һәм 13 яшьлек 3 яшүсмер өчен соңгысы була. Беренчел мәгълүматлар буенча хатын-кыз ул вакытта игътибарын приборлар панеленә юнәлткән. Управляя автомобилем Toyota Camry, женщина не справилась с управлением и съехала на обочину, где в это время проходили 3 подростков. В результате полученных телесных повреждений они скончались на месте. Бәхетсез кичне малайлар белән бергә барган тагын 2 кыз могҗиза белән зыян күрмәгәннәр. Алар курку һәм җәрәхәтләр белән генә котыла. Соңрак билгеле булганча, Toyota Camry руле артында 2 һәлак булучының апасы булган, ә өченчесе үлеменә 2 атна кала үзенең туган көнен билгеләп үткән була. Малайларны соңгы юлга бөтен авыл белән озаттылар. Ә инде бүген Минзәлә районы прокуратурасы 36 яшьлек чолылыга хөкем карары чыгарды. Суд признал ее виновной в совершении преступления, предусмотренного частью 5 статьи 264 Уголовного кодекса Российской Федерации. Женщина двигалась с нарушением скоростного режима без учета дорожных условий в виде ограниченной видимости. Суд с учетом мнения государственного обвинителя признал женщину виновной и назначил ей наказание в виде 3 лет лишения свободы с отбыванием в колонии поселения. Моннан тыш хатын-кызга 2 елга транспорт белән бәйлешчәнлек белән шөгыльләнүне тыйдылар. Лилия Гатина, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Сугышчыларга ярдәм итәргә чалда волонтерлар, эшмәкәрләр һәм битараф булмаган шәһәр кешеләре хәрбиләргә шифлы һәм гуманитар ярдәм җыйдылар. Йөкнең гомуми авырлыгы 20 тонна чамасы тәшкил итә. Бу автомобильләр дә, окоп шәмнәре дә, армия душлары да, коры ашлар да һәм башка бик күп нәрсәләр. Әйберләр бик күп, складтан аларны төягеш ярдәмендә чыгаралар. Гуманитар һәм шифлык ярдәменең күп өлешен без бергә һәм үзебезнекеләрне ташламыйбыз. 16 инициатив төркемнәре волонтерлары җыйган. Мы отправляем технику, то есть это буханка, УАЗик и легковой автомобиль. Естественно, на передовой это все необходимо, так как и перевозка БК, и провизии, перевоз раненых, ураловские колеса. Это тоже очень нужно. Йөк составына госпитальләрдә дәвалануда яки тернәкләнүдә булган сугышчылар өчен әйберләр һәм чаралар кергән. Волонтерлар ватанны саклаучылар һәм аларның батальоннары өчен исемле посылкаларда җыйган. Тартмаларда азык-төлектә, медикаментларда, маскировка шелтәрләре дә бар. Мы уже отправили больше 30 автомобилей, это по 20 тонн, грузовики. И это только наша компания. Еще очень много присоединилось к нам транспортных компаний, друзей, партнеров, которые тоже оказывают и выручают в тот момент, когда мы сами не можем доставить груз, потому что его очень много собирается. Хәрбиләргә посылкалар илтү җаваплы миссиясе машина йөртүче Фәнур Акбашевка эләкте. Ул 2 елдан артык Россиянең яңа төбәкләре буйлап йөри. Шуңа күрә шәһәрләрнең ни дәрәҗәдә үзгәрүен күрә һәм билгеләп үтә. Инфраструктура барлыкка килә, кешеләр акрынлап үз йортларына кайта ди ул. С каждым рейсом, практически каждый месяц, и с каждым разом там город преображается все лучше и лучше, красивее, дороги, все делают. Волонтерлар һәм активистлар сугышчыларга җибәреләчәк Уралны да әйберләр һәм продуктлар белән тутырды. Джин кушаматлы хәрби хезмәткәр әйтүенчә, Татарстан һәм Чаллыдан алар зур ярдәм ала. Сугышчы 2022 елдан бирле алгы сызыкта. Доходит все в полном объеме. Гуманитарная помощь очень помогает. Приходит все от А до Я.
хочу сказать огромное спасибо набережным Челнам. Город очень сильно помогает больше всех. Әшяулар алга табада сугышчыларга ярдәм итәргә вәгъдә итәләр, темпларны кимитергә җыенмыйлар. Шуңа күрә шефлы һәм гуманитар ярдәм белән йөк җибәрүлегә активистлар яңадан әйберләр җыя башлаячак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Татарстанда безнең ишек алды программасы буенча территорияләрне төзекләндерүне җәйге сезонда тәмамларга кирәк. Моңа Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында киңәшмә вакытында республика рәисе Рөстәм Миңнеханов игътибар итте. Татарстан Республикасы рәисе искәрткәнчә 2025 елга программа буенча лимитлар билгеләнгән. Бу максатларга 10 миллиард сум бүлеп бирелгән. 2025 елда Татарстанда 16 районда 675 ишек алдында ремонт көтелә. Исемлек әзерләнде. Ул килешүләрнең соңгы этабында. Юл картасы берничә этаптан тора. Шул исәптән төзекләндерүнең беренче схемаларын төзү ул 6 декабрьгә кадәр төгәлләнергә тиеш. 27 декабрьгә кадәр халык белән очрашулар үткәрү һәм схемаларны тәкъдим итү каралган. Аннары җиһазлар сатып алу һәм төзекләндерүнең йомгаклау схемаларын әзерләү булачак. Эшләрне тәмамлау срогы 2025 елның март ахырына билгеләнгән. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен Яршалыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы шоуларга нәрсә тәкъдим итәләр? Алга таба күрсәтәбез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Күргәзмәдә хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә теләсә нинди зәвыкка һәм мөмкинлек буенча модельләр табарга мөмкин. Очень хороший, удобный. Предлагаю всем остальным челнинцам, что приходили сюда, детский мир. Мне нужна высокая обувь, именно такая высокая, чтобы на машине можно было проехать, в снег можно было спуститься, так сказать. И тепло, и светло, и все хорошо, удобно. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Материал сохраняет свои теплосберегающие свойства даже после многократных стирок. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм төрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз. Нина говорит, что друзья плохого не посоветуют. Вклад открыла в Быстробанке под 23% годовых. И вам советует. Быстробанк. 8 800 333 2265. Чай Гульнара. 100% натуральный. Из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара. Приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чай.